Книга посвящена Болгуру, городу, который является наследием народов, которые формировались в Среднем Поволжье. Издание готовилось по заданию Министерства культуры. Сумма составляет около 3 миллионов рублей. Это вместе с подготовкой и изданием. Это не только издание, но и написание работ, авторские гонорары и издание. Вот это вся объем работы около 3 миллионов. Книга подготовлена именно в рамках формата фонда Возрождения, и ее планируется по данным тираже это только распространение, но не реализация, не продажа. И при этом книга будет доступна в электронном виде на сайтах в полном объеме. Здесь основная задача – это популяризация и распространение этой информации. Коммерческая цена возможна только после того, как, если фонд Возрождения, наверное, примет это как бы в иной форме финансирования, но не сбежит денег, как это было. На каких сайтах? На каких сайтах? Сайты, сейчас это будет, вот сейчас идет процедура его выставления в сайте Болгарского музея-заповедника, фонда Возрождения, Министерства культуры, Академии наук и Университета культуры и искусства. Аны татарчага тәрҗемә ителсә, ул бик яхшы вариант булыр иде. Ителәчәкме соң? Өмет бармы? Өмет бар. Өметсез шайтан ди. Быел безнең Болгар комплексының бөтен дөнья мирасына, бөтен дөнья список мирасына кертүнең 1 ел булды. Менә шушы 1 елга багышлап, менә английча китап чыкты Болгар турында. Нигә дигәндә, чөнки бүтән илләрдә Болгар турында, Болгар комплексы турында белмиләр. Менә аны әйтәбез инде европоцентрический подход дип, гыйльми яктан. Күбрәк үзләренең турында. Менә бу безнең якта Евразияны алар белмиләр. Шуның өчен менә английча ул китапны бөтен университетта таратып, шактый гына менә бу материалларны белсен өчен бу китап чыкты. Планнар турында, планнар шактый күп, чөнки 2020 елга хәтлек менә Болгар комплексына багышлап шактый китаплар чыгарга тиеш. Менә Татарчада чыгачакмы соң? Ул татарчада чыга. Бездән торганы татарчада чыгара. Менә 6-7 томы чыга Болгарның. Аннан соң менә минем монография әзерләнә бүгенге көндә Болгарның бөтен дөнья мирасына аның шул халыкара роле ничегрәк үткәрелә дип. Әлбәттә. Монда Болгар ниндирәк рәвештә күрсәтелә? Сәяси яклары күрсәтелә, моның сәяси мәдәни кайсы ягына күбрәк игътибар ителде? Бөтен яктан күрсәтелә. Беренчедән, аны безнең материаль культурасын, мәдәниятен күрсәтергә кирәк. Аның һәйкәлләрен күрсәтергә. Шуннан да менә без әйтәбез бит 13-14 гасырга караган һәйкәлләр менә бу алтын урда шәһәрләр арасында сакланып күпсенчә калмаган. Бездә алар бар. Шул карап алаты мал, кичи манара. Алар шактый 15ләп объект бүгенге көндә бар. Бит җир астында менә без санаган 30лап та объект бар. Аларның кайберләренә шул мавзолейларны күтәрелә. 3% гына өйрәнгән дип нәрсәне әйтегез? 3% менә шушы Болгар тыюлыгының территориясендә өйрәнгән. Ул бит 424 гектар. Менә шул 424 гектарның бүгенге көндә 5 гектары, 5-6 гектары гына өйрәнелгән. Археологик яктан. Шул сугышлардан качырга тырышканнар болгарлар, алар бөтенесе. Мин үзем нумизмат буларак безнең акчалар, анда бит 10-нчы гасырда чүкелгән акчалар бар. Чекан дибез инде без аны. 902-908 елда, 1100 еллык. Менә шул рус дәүләтендә ул акчалар 988 елдан чыгына. То есть 1000 ел була әле. Безнең 1100 еллык. Дини яктан да күрсәттегезме? Ислам кабул итүләрен чорларында? Ансыз булмый, чөнки менә без Болгарны керткәндә, беренчедән менә шушы 922 елда болгарлар ничек ислам алганнар. Алар бит аларны берсе мәҗбүр итмәде, алар үзләре алган. Бу кемнең идеясе иде, Рафаил абый? Кем беренче менә әйдәгез тутынабыз, җыябыз дип, Минтимер Шаймиевме или сезнеңме, белмим. Быелгы идея бу китапның ул әлбәттә Минтимер Шарипович, но Минтимер Шарипович
Юк, сез дөресен әйтегез, кем бәлки аңа берәрсе киңәш иткәндер. Мин мисал өчен әйттем. Кем идея авторы? Иң беренче. Bu kitapnımı? İyi. İdeya avtoru bana Ayrat Siddiqov, min и Рафаэль Севгатович Хакимов. Ondan sonra biz Federal Üniversitesi'nden onda etiriya kirek Рамир Авилович Хайрутдинов. O da katnaştı.